Фәрештәләр ярдәм иткәндер. Моңа хәтле гөрләвекле язлар бездән башка ничек үткәндер. Әй, җир шары, бераз әкрен әйлән. Язгы кояш сине дә ашыкма. Вакытларны тезгенлисе килә, килә. Шушы мәхәббәтем хакында. Самат, син бөтенләй икенче якта торасың түгелме? Минем сезнең якта эшем бар. Көн саенмы? Шундый, бетми торган эш. Алсу ничек карап калды? Ә ул мине кызыксындырмый. Кем кызыксындыра? Сер булмаса әйт. Анда Илнур да карап калды. Шулаймы? Мин күрмәдем. Дилбәр, нигә син миннән көләсең? Үзең дә беләсең бит. Синең уйларыңны каян белим инде, мин Самат. Сизмисең дәме? Нәрсә? Мин бит күрәзәче түгел. Озын сүзнең кыскасы. Мә. Самат, нәрсә бу? Самат! Тинтәк тә инде мине. Сүз белән әйтә алмагач, почтальон буласың шул. Син үзеңә эш тапкансың икән. Карагыз әле, иптәш почтальон. Минем хатны да адресатына илтеп тапшырмассыз микән? Илнур, мин сине бүгенгә кыйнамыйм. Соңрак. Карарбыз, кем кемне кыйнар. Нәрсә булды? Нәрсә булсын инде? Шул ук. Эй, син дә җебегән булдың. Карале, ачуыңны китермә әле. Мин бит... Нәрсә мин бит? Мәмиоз булып йөрисең шунда. Син минем янда гына герой. Нигә әнә Саматка минлегеңне күрсәтмәдең? Вакыты җитмәгән. Вакыты җитмәгән. Соң булып куймасын. Юк, кара әле, аңламыйм, нәрсә син миңа бәйләнәсең? Бар әле, бар әле, кит әле, бар үз юлыңнан бул әле, зинһар. Була алмыйм шул! Безнең уйлар бер тирәдәрәк йөри. Аерым йөрсәк, яхшырак булыр. Кем өчен яхшырак? Барыбыз өчен дә. Илнур, аңла. Безнең максатлар бер. Самат белән Дилбәр. Алай икән, әнә китте, бар, куып тот, бар. Алай җиңел булса, әллә кайчан тоткан булыр идем дә. Бәхет өчен көрәшергә кирәк. Ә мин көрәшәм. Бергә яхшырак булыр. Хәл дә Ярай. Нәрсә? Кире яктан кайтасың. Мәктәбегезне күчерделәрме әллә? Юк, эш бар иде. Нинди бетмәгән эш инде ул, ә? Әти, соравым әле. Ашарга әзер. Бар, кер дә. Тыныч кына утырып аша. Ашыйсы килми. Кем өчен әзерлим соң мин аны? Син үзең дә ашыйсың бит аны. Моннан соң үзең әзерләрсең, яме? Мин пешергән ризыкның рәте булмас. Өйрәнерсең. Дилбәр, бу хатны укы да, ертып ташла. Бәлки укымыйча да ертып ташларсың. Сиңа хат язам дип, әллә ничә дәфтәр бетердем. Озын сүзнең кыскасы шул. Минем белән бу беренче тапкыр. Нәрсә дип әйтергә дә белмим. Шуңа күрә язам. Син минем уйларымны биләп алдың. Гел сине уйлыйм. Күрәсем килеп тора. Сүзләр әзерлим, тик күрсәм, каушап калам. Йөрәгем чыгардай булып тибә башлый. Әле менә гомеремдә беренче тапкыр шигырь яздым. Күзләреңә карап әйтер идем. Күңелемдәге назлар турында. Аңларсыңмы, әллә көләрсеңме? Бар язмышым синең кулыңда. Таңнар атса, нурларында сине күрәм. Ай кызын да сиңа тиңлим мин. Төшерсең бер җиргә нур иңдереп, беләм, хыялланам гына бугай мин. Җавап көтеп Самат. Әти, берәр әбигә өйләнеп җибәрсәң, ә? Гармунчыга хәзер йөгереп киләләр. Син нәрсә, хатын-кыз ашарга пешерү өчен генә яратылган дип уйлыйсыңмыни? А? Үзеңә авырдыр дип әйтүем. Аннан ары ир кеше пешергәнне үзең беләсең ич инде. Ат гәүр, ә? Ни сөйли? Үзе мин пешергәнне сыптырыпмы сыптыра. Ир-ат барысын да белергә тиеш. Шуның өчен дә ул ир-ат. Беләбез инде. Ир кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Аз шул аз. Менә син Казаннан минем яңа кайтканчы нәрсә белә идең, ә? Давайте син бигрәк инде. Соң нәрсә Казанда шундый булдыксыз кешеләр яшимени? Булдыксыз түгел, әзергә бәзерләр. Цивилизация. Ә, кем эшләгән соң аны? Сез, давайте, сез, сез. Без шул менә, без. Давайте. Соң Казанда да инде шунда авылдан күчеп килгән халык яши. Соң менә шул. Каян чыкканнарын онытмасыннар иде. Әйтермен, онытмаслар. Ярый, телеңә салынып утырма. Эшләр көтә. Аңладым, юкка чыга. Бар, бар. Әти, әйдә бергә утырып ашыйк әле. Синсез күңелсез ат. Дәвәни! Дәвәни! Нихәл, Дәвәни? тордың. Аллага шөкер, кызым. Дилбәр, ни? Сорау алулар соңыннан. Ашыйсым килә, ачтан үләм хәзер. Кыр кәҗәсе кебек чабып йөрмиләр аны. Дәү әни, синең кебек менә әби булгач, өйдә генә утырырмын. Бирсен Ходай. Үсеп буйга җиттең инде, сөбханалла. Әниең генә күрә алмый калды. Ул да шулай кояш кебек балкып кайтып керер иде. Ходай Тәгалә гомерен кыска итте шул. Дәү әни, мин дә юксынам әниемне. Тик үзең әйтәсең бит, үлгән артыннан үлеп булмый диеп. Яшәргә кирәк. Менә хәзер әти кайтыр. Әле безнең аш та әзер түгелдер. Пешеп чыкты. Бүген бит син иртәрәк кайттың. Ә безнең бер дәрес булмады, дәү әни. Нәрсәдер әйтмәкче идем. Ә, кызым, урманга барып киләсе иде. Тагын үлән җыябызмы инде? Җыябыз, кызым. Үләнне аны вакытында җыйсаң, менә дигән дару ул. Йөз сырхауга шифа. Кызым, бу нинди кәгазь? Минеке ул, дәү әни. Андый әйберләрне ташлап йөрмиләр. Дәү әни, әти кайтты. Бик әйбәт. Ашым да әзер. Аллага шөкер. Я кызым, укулар ничек барасың? Әйбәт, әти. Нәрсә? Әйбәт кенәмени? Ярар, яхшы. Әй, кызым. Имтиханнар кайчан башлана? Һә? Менә бу эш белән кызым синең турыда уйлаган да юк. Әй, әти, мин бала чага түгел инде. Өйрәнәм. Ышанам мин сиңа, кызым, ышанам. Оялып беткәнсең инде эштә йөреп. Эшләп ояласың инде. Булдымы? Булды, рәхмәт, кызым. Нәрсә, кызым? Анда аш әзердер бит инде. Аш әзер. Дәү әни инде күптән пешереп куйган. Шулаймы? Соң әйдә алайса, керәбез. Кузгалып киткәч тә куалама малкайны. Ул сиңа матаең түгел, тере җан икәнен онытма. Малның йөрәк сулышын тыңлый белергә кирәк. Ат ул акыллы хайван, барысын да аңлый, тоя. Кайберәүләр кебек түгел, әйеме? Аның үз җаена төшкәнен көтсәң, ярыш бетеп тә китә, дәү әти. Башыңда миең бетеп китәр, Алла бәндәсе. Ат белән бер бөтен булырга кирәк. Ничек? Ничекне алга куеп. Әйеме? Ай-һай, бу яшьләр. Сезгә хәзер үк булсын, ә? Көтәргә ярамый. Сабыр булырга кирәк. Сабыр булсаң аңларсың. Беләм дә әти. Сабырлыкның төбе сары алтын. Сабан туйга күпме генә вакыт калып бара. Ә син ниндидер аңлашу турында сөйләнәсең, ә? Нәрсә кылынасың инде, дәү әни? Мин эшли алмыйммыни? Сиңа да эш җитәрлек. Әнә бакчаны карыйсы бар, кызым. Зарланмыйм бит әле, дәү әни. Кара әле, дәү әни. Әти киенеп ясанып кая китте ул? Төгәл генә әйтмәде, кайткач сөйләр әле. Әти гел шулай инде. Әнә, кара әле атыңа. Карадым. Шуннан? Я, нәрсә көтә ул? Нәрсә көтә? Эчәсе киләдер. Синең эчәсең килә, анысы дөрес. Ә ат? Беләм әле, дәү әти, ә? Каян белим, солы көтәдер. Солы. Син үзең солы. Наз, иркәләү, мактау сүзе көтә ул чабып килгән ат. Шуны аңла. Я, ярар, әйдә, кайтыйк. Бәлки тагы дәү әти, ә? Юк, юк, җитәр. Әйдә. Әйдә, кызым, утырып ял итеп алыйк. Үсеп буйга җиттең, һаман ялан аяк йөрисең. Кайчанга хәтле шулай йөрерсең икән, ә? Дәү әни, ә менә син беләсеңме, күпме энергия алам мин. Салкын тидерсәң. Эх, дәү әни, салкын җирнең җылысын тоям мин. Дәвәнәй, тукта, кызым. Тыңлыйк әле. Ачып куйдым менә Коръән. Укы ихлас белән һәрдәм. Табарсың дәртеңә дәрман. Укы иртә кичен Коръән. Җаныңны пакълыйм дисәң, йөзеңне аклыйм дисәң, үзеңне саклыйм дисәң, укы иртән кичен Коръән. Үзеңне саклыйм дисәң, укы иртән кичен Коръән. Рәхмәт, кызым. Әйдә, тегендә аскарак төшик әле. туганчы әти белән әни ничек яшәделәр? Бик әйбәт яшәделәр. Авылда аларга сокланмаган кеше юк иде. Әниең бик матур җырлый иде. Син дә бик матур җырлыйсың бит, Дәвәне. Менә миңа да әйтәләр инде. Бигрәк моңлы бала инде бу диләр. Димәк, бу моңның яртысы синнән, ә яртысы әниемнән күчкән. Әтиең дә төшеп калганнардан түгел иде. Һы, минем әти ич ул. Бик матур парлар иде шул. Күз дә тигәндер инде. Әниең бөтен яктан уңган килен булды. Дәвәнәй, ә менә алар яратышып өйләнделәрме? Яратышып. Әтиең әниең янына көн дә барып җирде. Кар димәде, яңгыр димәде, таш яуса да барган булыр иде. Шуннан мин күпме җәфаланып йөрергә җыенасың, ал да кайт дидем. Алып кайттымы? Кайтты. Әле дә күз алдымда. Әниең ишек төбенә баскан, башын игән дә тик тора. Әтиең, менә, син сорадың, алып кайттым, диде, теләсәң нишләт, ди. Ә син нәрсә дидең? Нәрсә дисең инде ул вакытта? Яшьләр үзләре килешкән. Балам, үзең теләп килдеңме, дидем. Әниең әкертен генә, Мхм, ди. Алайса нигә анда торасың? Түргә уз, дидем. Менә шулай яшәп киттек. Кызык. Кызык. Дөнья кызыктан гына тормый икән шул. Аллаһы Тәгалә шулай кушкандыр инде. Әйдә, балам, кайтыйк. Эй, кызлар, эчәргә су бирегез әле, ә? Хан малае түгелсеңдер, төш тә эч. Шундый алар югары өч кызлары. Үләм дигәндә бер кашык су да бирмәсләр, ә? Үлеп караганың булды мәллә, Сәйдәш? Синең кулдан бер кашык су эчәр өчен үлеп карар идем мин. Өметләнмә. Өметләнмә дигән була. Кәрим дигәндә йөгерә-йөгерә ташырсың әле. Әйдә, Мәрфуга, кайтыйк. Боларның эшләре беткән. Самат, җибәрмә үзләрен. Чынлап, кызларның эшләре күптер. Әле безгә Сабантуйга сөлге чигәселәре бар. Хәзер менә көянтә чиләкләремне куйдым да, сезгә сөлге чигергә йөгердем. Абынып егыла күрмә, Мәрфуга. Киттек, Мәрфуга. Сау бул, Мәрфуга, яучылар көт. Хәзер кайтам да камыр куям. Эй, Мәрфуга, барсаң суга, сөйләшербез барсын да. Эй, Мәрфуга, барсаң суга, сөйләшербез барсын да. Эй, Мәрфуга, барсаң суга, сөйләшербез барсын да. Ай-ай, атлаулары, йөрәкне өзә. Самат, күр әле, атламыйлар, йөзәләр бит, ә? Безнең авыл кызлары бит алар. Шул Мәрфуганы тәки үземә каратып булмый. Булмый дигән була. Күзен алмады бүген синнән Мәрфуга. Чынлапмы? Чынлап инде. Авызыңны ачып торма. Сәйдәшнең дә исәбе юк түгел. Сез нәрсә? Дусларга хыянәт итү юк. Икегезгә дә кода гына булырмын. Алайса бүген тәвәккәллим. Өйләнәсеңме? Юк ла инде. Озакта бара. Безне дә иярт әле. Нәрсәгә? Ә без агач башына менеп сандугач булып сайрарбыз. Сандугач, әнә, болай да сайрый ул. Без кирәк вакытында гына сайрарбыз. Син сүзең бетеп туктап калсан, без шалт! Сайрап җибәрербез хәзер менә. Ә син? О, сандугач сайрый дип сүзеңне ялгап китерсең. Кәрим, телисеңме агач янына качып, гармунда уйнармын. Син җырларсың. Эх, киңәш бирәсе урынга дусларыннан көләләр. Кәрим, үпкәләмә инде. Киңәш бирү вакыты узган. Йөрәгеңне тыңларга кирәк. Әнә, акыллы кешедән акыллы сүз чыга. Язып куй. Менә шундый хәлләр, Әминә. Өең зур дисең инде. Зур, Әминә, Арча кыры кадәр. Хатыныңа нәрсә булды дидең әле? Озак кына икенче балага уза алмады. Ә узгач, врачлар кисәттеләр дә югыйсә. Төшерергә куштылар. Ахыры яхшы булып бетмәс диделәр. Ә ул үз сүзле, малай табам да малай табам, имеш нәсел дәвам итәргә тиеш. Ә вакыты килеп җиткәч, көткәннән дә фаҗигалерәк булып чыкты. Бала да дөньяга килә алмады. Ул да дөньядан китеп барды. Менә шул. Малай идеме? Малай. Табиблар карап бетермәгәндер. Юк, юк. Минем гөнаһлы буласым килми. Врачлар хәлдән килгәнен барысын да эшләделәр. Минем аларга үпкәм юк. Кызыңа ничә яшь? 17. Быел 11 классны бетерә. Укырга керәдер инде. Исәбе юк түгел. Минем танышларым бар. Син нәрсә инде, Әминә? Ул әле үзе дә уйламагандыр. Аларның уйлаганын көтсәң. Әй, Әминә, анарга үзенә яшисе. Үзе нәрсә тели, шулай булсын. Соңыннан үкенерлек булмасын. Менә шулай дия-дия бала чаганы бозып бетерәләр дә инде. Минемчә, баланың киләчәге турында ата-ана уйларга тиеш. Чөнки аларда тәҗрибә күбрәк, алар бит яхшырак белә. Анысы шулай, тик Карале, Әминә. Син үзең турында бик аз сөйләдең. Нәрсәсен сөйлисең инде? Эш, бүлмә, кибет, бүлмә, эш. Мин авылдан икәнемне әйттем инде. Менә хәзер монда яшим. Син, Әминә, шундый чибәр. Сиңа элек тә тәкъдим ясаучылар булгандыр инде. Булды. Ник булмасын? Тик синең кебек бер күрүдә күңелгә ятканы булмады. Син бигрәк инде, Әминә. Чынлап. Кәнфитләнеп утырырга без бит бала чага түгел. Мин үзем дә сине күптәннән белгән кебек кабул иттем. Димәк, шулай язган. Әйдә, кузгалыйк. Әйдәсең. Самат. Егетләргә хат язганым юк. Һәм ничек итеп язарга да белмим. Шулай да җавапсыз калдырмаска кирәк икәнен аңлыйм. Самат, мин дә сиңа карата битараф түгел. Син минем күңелем түрендә урын алдың. Безнең киләчәгебез менә шушы ак кәгазь кебек. Алдагысын Ходай үзе генә белә. Ә шигырең ошады. Дилбәр. Менә шундый хәлләр, әни. Нәрсә дип әйтим, улым? Киңәшүең өчен рәхмәт. Мин яшисем яшәгән инде. Тик буйга җиткән кызың бар, аны да уйла. Шул шул, әни. Дилбәр укып бетергәнче, бәлки бераз сабыр итәрсең. Әни, Соң, болай да инде ничә ел буйдак булып йөрим. Дилбәр мәктәпне бетергәч, берәр җиргә укырга китәр, я тагы кая булса да. Син дә гомерлеккә килмәгән. Соң, әни, аннан бит мин бөтенләй яп-ялгызым калам. Анысы шулай. Әйбәт хатынмы соң? Әни, мин бит инде бала-чага түгел, аны гына беләм. Главный, авылга кайтырга риза ул, әни. Бик тиз була түгелме соң? Хатын өс киеме түгел, җәһәт кенә салып ташлап булмый. Әни, без бит инде яшь җилкенчәкләр түгел. Ул да дөнья күргән, мин дә. Әнә, кызың кайтып килә. Аның белән дорфа кыланма. Ул кыз бала. Ярар, әни. Әти! Исән сау гына кайтып җиттеңме? Юллар уңдымы? Юллар уңды, кызым. Тик менә нәрсә. Дилбәр, кызым, утыр әле. Әни. Әтиеңнең сиңа сүзе бар. Без Дилбәр белән бакчага гына чыгып сөйләшик, ә? Нинди серләрегез бар? Әйдә, кызым. Менә нәрсә, Дилбәр. Син инде олы кыз. Мин озак уйлап, дәү әниең белән дә киңәшкәч, шундый фикергә килдем. Минем дә яшем бара. Дәү әниең дә картайды. Миңа әни кирәк түгел. Кызы, син алай кырт кисәргә ашыкма әле. Соң, мин гомерем буе буйдак булып яши алмыйм бит инде. Өйдә хуҗабикә дә кирәк. Соң, мин бар. Дәү әни. Дилбәр, ир-атның аның хатыны да булырга тиеш. Әни. Кызым. Әниеңне бит кире кайтарып булмый. Үлде ул. Юк, әти. Үлмәде ул, үлмәде. Дилбәр кызым, син мине бер дә аңларга теләмисең, ә? Миңа яңа әни кирәк түгел. Кызым, мин әниеңне яраттым. Яратам, тик бит Соң шулай булгач, мәхәббәт берәү һәм мәңгелек булырга тиеш, диде әни. Эй, кызым, мәхәббәт ярату белән генә яшәп булса иде икән ул. Ярату яшәтә дә инде ул кешене, әти. Ярар, җитте, кызым. Йомырка тавыкны өйрәтми. Мин ничек әйттем, шулай булыр. Ул безне аерачак. Дилбәр, кызым, бер дә белмәгән, күрмәгән кеше турында ничек син шулай бәя бирә аласың, ә? Соң сизәм, әти, сизәм. Ярар, кызым, ачуланма. Мин карар кылдым, шулай булачак. Я балам. Булды. Тынычлан. Әтиеңне дә аңларга кирәк. Аңлый алмыйм мин аны да, әни, аңлый алмыйм. Күңелем нидер сизелә. И бала, бала. Ходай Тәгаләнең язганыннан узып булмый шул. Без күрәсен кеше күрмәс. Әни.